Шәмсия Җиһангирова шигыре нәсихәт. Без бу җиргә татар булып яралганбыз. Чәчелгәнбез, сибелгәнбез, таралганбыз. Нинди кыйтга, ни илләрдә яшәсәк тә, телне саклап, милләт булып калалганбыз. Хурланганбыз, таланганбыз әллә ничә. Һәр тарафтан усал тарих җиле исә. Аллаһ шаһид, аягүрә һаман татар. Тик иелгән башны гына кылыч кисә. Бердәм булсак, усал җилләр безгә тимәс. Кемдер килеп, милләтеңне сакла димәс. Анаң карынында сиңа ингән тел ул. И татарым, үз телеңне сөеп сөйләш. Кемдер мәҗлес җыелышларда сүзен таба. Бетәбез дип минбәрләрдән сәрән сала. Җыелыш беткәч, башка телдә сайрый башлый. Шулмы инде милләт пәрвәр, уйлап кара. И мактана, минем диеп улым кызым, 6-7 башка милләт телен белә. Акылың булса, сорау бир үзеңә көндә. Сөйләшә беләме алар туган телдә? Һәр бер мөшкин шөкер дибен мин үземә. Балаларым, оныкларым телне белә. Ата-баба васыятенә тугры алар. Ләкин никтер тыныч түгел күңел генә. Көн-төн эшләп мал җыябыз, акча дибез. Яхшы булыр балаларга калса дибез. Иң зур байлык ана теле, аңламыйбыз. Хайван белән берүк акыл сандамы без? Бездән соңра яшьләр шуны аңларлармы? Борынгыдан мирас телне санларлармы? Үз телендә сөйләшкәннән ках-ках көлеп, маңкыртлыкны дөрес юл дип сайларлармы? Ни нәрсә ул иң бәһасез байлык бүген? Акыл белән уйлаганың бармы синең? Мәгънә булсын дисәң җирдә яшәүеңнән, үз балаңа мирас итеп калдыр телең.